Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алға таба кайбер темалар турында. Шәһәрдәшләргә төзекләндерү өчен территорияны сайларга мөмкинлек бирәләр. Үз тавышыңны ничек калдырырга була, Гүзәл Шихапова ачыклады. Перинаталь үзәктә йөкле хатын-кызларны кабул итмиләр. Ни өчен? Бер атнадан соң язгы каникуллар башлана. Балаларның куркынычсызлыгын ничек сакларга? Шәһәрдәшләр 2019 елда төзекләндерелүче территорияләрне үзләре сайлый ала. Республиканың дәүләт хезмәтләре порталында сораштыру бара. Шәһәрдәшләр территорияләрне сайлагач, алар Татарстандагы иҗтимагый пространстволарны төзекләндерү программасы буенча яңартылачак. Тавыш бирүдә нинди урыннар катнаша? Гүзәл Шихапова сюжетында. Тавыш бирү өчен Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре сайтына кирергә кирәк. Сораштыру бүлегендә 2019 елда төзекләндереләчәк территорияларны сайларга мөмкин. Тәкъдим ителгән исемлектән бары тик 5 урынны гына сайларга мөмкин. Шулай үз вариантыңда тәкъдим итәргә ярый. Тавыш бирүдә алдагы 4 ел эчендә төзекләндерергә 9 урын тәкъдим итәләр. Бүгенге көндә иң күп тавыш ГЭС бистәсендә урнашкан мәдәният һәм ял паркы өчен бирелгән. Аттракционнар ел саен яңартылып тора. Чаллылар паркның үзендә дә үзгәрешләр күрергә тели. Вообще парк очень нравится. Живем на ГЭСе, поэтому постоянно в этом парке находимся. Ну, какие-то благоустройства, конечно, хотелось бы. Элементарно, туалет нормальный, чтобы руки помыть можно было, когда с детьми гуляешь. Потому что хочется каких-то изменений, тоже более благоустроенных. Тавыш бирүдә лидерлар рәтендә автозавод проспекты буендагы җәяүле юлда шәһәрдәшләр бирдә эскәмияләр һәм чүп заводлары күрергә тели. Нужно обязательно. Где же пенсионеры ходят в больницу? Идут устали, негде присесть, скамейка нужна. Яшьлегенчеләр бульвары да күп тавыш җыя, территорияда еш кына чүп-чар була. Караңгыда агачлар янында алкоголь кулланучылар да ял итә. Әгәр территорияны төзекләндерсәләр, ял итү өчен дә матур урын булачак. Здесь очень много гуляют мамаш с маленькими детишками. И вообще прогулочная зона. Теневая, летом хорошо, уютно здесь. И осенью красиво. Нет цветов, ничего нету. Благоустраивать надо, конечно, как везде. Освещение. Освещение обязательно. Освещение в первую очередь. Тавыш бирүдә Фикрәт Табиев исемендәге яр буе паркы, Гренада паркы да катнаша. Сораштыру 20 майга кадәр дәвам итәчәк. Нәтиҗәләр 20 июньдә билгеле булачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шилнәбеш һәм Бәткә авылларында быел үз эченә бик күп мөмкинлекләрне алган ял һәм спорт мәйданнары төзеләчәк. Иҗтимагый урыннарны төзекләндерү республика программасын тормышка ашыру кысаларында һәр районда шушы территорияләрнең киләчәктә нинди булачагын күзаллаган проектлар буенча фикер алышлар бара. Яңа мәйданнарның концепциясын, планын, башкарыласы эшләрнең этапларын Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман командасы төзи. Шилнәбеш авылында мәдәният йорты янындагы территориядә күп функциялы спорт мәйданчыгы төзеләчәк. Биредә футбол, баскетбол, волейбол, бадминтон өчен актив уеннар зоналары, өстәл теннисы, кыяга менү, воркаут, паркур, спорт тренажерлары, су эчү фонтаннары, киенү чишенү урыннары, йөгерү юллары, балалар өчен төрле актив уеннар зоналары, ял итү урыннары булачак. Бәткә авылында ял паркы төзеләчәк. Ул мәдәният йорты, ашхана, һәйкәл янында булачак. Генераль план буенча амфитеатр, балалар өчен уен мәйданчыклары, актив спорт уеннары зоналары, воркаут каралган. Масса күләм уздырылучы бәйрәмнәрнең нәкъ шушы территорияда оештырылганын исәпкә алып, биредә дә өсте ярым каплаулы сәхнә кирәклеге ассызыкланды. Сату алу урыннары, һәйкәл яны территориясы төзекләндереләчәк. Машиналар кую өчен дә аерым урын кирәк булачак. Иске Җирекле авылында ял паркы төзелә. Ул яңа балалар бакчасы янында урнашачак. Биредә сәхнә, паркур, кыяга менү, тиз генә ашап алу, стрит-футбол, волейбол урыннары, спорт тренажерлары, скейт-парк, йөгерү юллары пәйда булачак. Яшелләндерүгә дә зур игътибар биреләчәк. Язгы каникулларга бер атна вакыт кала, укучыларның куркынычсызлыгын тәэмин итү хәзер алгы планда. Шуңа күрә шәһәр мәктәпләрендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре катнашында профилактик әңгәмәләр уза. Балага куркыныч янамасын өчен нәрсә эшләргә, хәбәрчебез сөйли. Объяснить, как он работает, или вы знаете? Хорошо. Показывать не буду, но объясню. МЧС хезмәткәрләре профилактик әңгәмәләрне барлык сыйныфларда уздыра. Каникул вакытында өйдә үзеңне ничек тотарга? Атана өйдә булмаганда бала белән ни булмас? Спичками поиграться, то есть электроприборы некоторые не выключить, оставить чайник на газовой плите, забыв с теми же самыми, значит, играми.
Идегіне түгіл урамда да сақ болырға керек инструктаж шул хақта. Айрыша солықларда қорқыныш. Чөнки балалар ешқына біз үстінде ойнарға яраталар. Шуңа күрә урамға шығып кеткенде зурларға қоя баруын әйтергә кирәк. Балалар моны аңлый, әмма онытып җибәргән мөмкиндер. Моны истә тотып, язгы каникул көннәрендә елга күлләрдә патруль йөриячәк. Әлегә безнең калынлыгы 50 см тирәсе, әмма көннәр әз генә җылытуга ул юқара башлый. Исегезгә төшерәбез. Язгы каникуллар 24 марттан 1 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. МЧС укучыларны, ата-аналарны игътибарлы булырга чакыра. Бәла каза чыкса, 112 номерын шалтыратырга кирәк. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Пациентларны инфекциялардан саклар өчен бала табу йортларын план буенча елына 1-2 тапкыр юып торалар. Бу вакытта бина эшләре тулысы белән махсус сыкча белән юыла. Барлык җайламалар, кабинетлар стерильләштерелә. Операция бүлмәләре палаталарда чистартыла. Перинаталь үзәкнең 8 катлы төп бинасы 12 марттан 26 мартка кадәр ябыла. Обсервацион күрсәткечләр белән хатын-кызларны бинаның 2 катлы блогында кабул итәчәкләр. Калган йөкле хатын-кызларны 2нче хастаханә бала табу йортында кабул итәчәкләр. Төп бина 26 мартта ачылачак. Шуннан соң 9 апрельгә кадәр 2 катлы блок дезинфекцияга ябылачак. Хызур ТВ дип аталган беренче мөселман телеканалы ачылды. Ул сынаулы рәвештә 1 марттан кабельле телевидениедә күрсәтелә башлады. Тапшыруларны шулай хызуртв.ру сайтында да карап була. Яңа мөселман телеканалы тәүлек буе татар һәм рус телләрендә дини агарту программалары күрсәтәчәк. Ул 5 яшьтән алып 95 яшькә кадәрге тамашачылар өчен. Кинҗе җәмәгатьчелеккә кызыклы булган тапшырулар ясарга ниятлибез. Ул безнең әйтик психология белән, бизнес белән, сәламәтлек белән бәйле тапшырулар булачак, туризмга бәйле дигән килә. Менә арада безгә мәсәлән татар интеллигенция вәкилләре мөрәҗәгать итә башлады. Шагыйрьләр, язучылар, тарихчылар безнең дә сезнең берлектә тапшыру ясарга ниятебез бар. Аны эшләп булмас микән бергә дип сорыйлар. Бүгенге менә шулар, алдагы елларда сайлауларга барырга онытмагыз, сау булыгыз. Не пропусти! Большая распродажа настоящих фабричных шуб. Скидки до 50%. Рассрочка без переплаты. С 16 по 18 марта в Экспокаме. Суперакция в Медиамаркт. Возьми 4, оплати 3. Участвуют все основные категории техники. Телевизоры, крупная и мелкая бытовая техника, компьютеры и смартфоны. Собери свой выгодный набор. Медиамаркт. Мир уюта. Огромный ассортимент мебели под заказ. Мягкая мебель, шкафы и гардеробные, кухни любой сложности. Собственное производство. Замер и консультация бесплатно. Телефон 31 35 75. Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.